Türkiye başka Ankara'da 13 saat. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Сез Төркия аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Bizim программа 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц ышылыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trdinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey, Вот East радио каналыннан тапшыла. Бүгенге чыгарылышта Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Газза ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек тапшыру төзмәбезнең узган чыгарылышында Газзадагы яшьләрне идеология кысаларында карадык. Бүгенге чыгарылышта исә ватан төшенчәсе турында сүз алып барабыз. Нәрсә ул ватан? Ватан карталарда шикләре сызылган җир кисәге генә түгел. Ватан кеше беренче сүзен әйткән, беренче адымын ясаган, шатлыклары һәм кайгылары белән уртаклашкан урын. Ул ананың бишек җыры, баланың уены, гаскәрнең сакта торуы, шәһид хатирәсе. Ватан җир, ләкин гади җир түгел. Ул милләт эзләрен йөрткән изге аманат. Анда маңгай тире түгелгән, фидакарьлекләр эшләнгән, истәлекләр уелып калган. Кеше үз ватанын кай вакыт исеннән, кай вакыт тавышыннан таный, кай вакыт аннан еракта булганда йөрәгендәге сагыш, сагыну белән хис итә. Ватан кешенең шатлык сөенечләре, кайгы сагышлары кирәк булса үз гомерен бирергә әзер булган урын. Ватан хукуклар гына бирми, ул шулай ук җаваплылык та йөкли. Ул яклауны, хезмәт ашаданлауны, бердәмлекне һәм хөрмәтләп саклауны таләп итә. Үз тарихыңны, мәдәниятеңне саклау һәм кирәк булганда фидакар булу ватанпәрвәрлек бурычлары. Чөнки ватан яшәү урыны гына түгел, яшәтелгән урын. Әйдәгез, ватанга әйләнгән бер географик җирлеккә, Газзага күз салыйк. Бетон диварлар белән әйләндереп алынган, Урта диңгезгә караган, ләкин аннан хәтта диңгез дә күренмәгән бу тар җир кисәгеннән дөньядагы иң көчле тавыш ишетелә. 2023 елның октябреннән бирле Израиль башкарган геноцид шартларында шундый тавыш яңгырый. Мин Газзадан Бисан. Мин әле дә исән. Без монда һәм әле дә яшибез. Бу тавыш күп санлы халыкара бүләкләргә, шул исәптән Эмми һәм Пибоди премияларына лаек булган Фәләстин журналисты, активисты һәм документаль фильмнар режиссеры Бисан Оуданың тавышы. Бисан яңалыклар җиткерү белән генә шикләнми, ул үз халкының исән калу һәм ватаннарын саклап калу өчен көрәшен аңлата. Ул тонналаган бомбалар белән юкка чыгарылырга теләнгән Газзаны видеолар, хикәяләр һәм хәтерләр белән тере тота. Исәнмесез, сезгә кыска гына хикәя аңлатам дип башлый ул һәр көн үз сүзен. Газзада 2200 ел элек бер порт булган, Антидон порты. Басып алынганчы бу портның калдыклары 2010 елда ЮНЕСКОның беренче исемлегенә кертелде. 1948 елгы нәкъбага кадәр кичкенә генә агач портта булган. Икесе дә хәзерге портка бик якын булганнар. 1990 еллар ахырында фәләстиниләр хәзерге портны дөньяга чыгу юлы дип өметләнеп төзегәннәр. Ләкин 1970 еллар ахырыннан башлап Израиль балыкчыларга 6-12 мильдән артык ераклыкка чыгуны тыйды. Газза порты еллар дәвамында күп тапкырлар бомбага тотылды. Ләкин иң зур җимерү 2023-2024 еллардагы геноцид вакытында булды. Порт икегә бүленде. Меңләгән балыкчының кимәләре яндырылды, шелтәрләре батырылды. Хыяллар диңгез төбенә күмелде. Фәләстиниләр тормышны яраталар ди Бисан. Фәләстиниләр кошлар кебек, балыклар кебек ирекле, ләкин аларның диңгезләре камалышта, күкләре камалышта. Һәм ул өсти, бу бүгенге көннең хикәясе.
Бисан Израиль тарафыннан җимерелгән һәр кыйммәтне, ватанның һәр корылмасын дөнья хәтерендә яңарта һәм һәр хикәядән соң ул булай ди. Без монда, без бер кая да китмибез. Без җимерелгән һәр корылманың яңадан торгызылуын телибез. Безне кызгануыгызны теләмибез, эшкә керешүегезне телибез. Бисан үз ватанын яшәтергә тырышучы бердән-бер кеше түгел. Бомбалаулар, ачлык һәм начар һава шартларына карамастан, фәләстинлеләр үз ватаннарын яшәтүне дәвам итәләр. Мәктәпләр бомбага тотылды, ләкин белем бирү дәвам итте. Хастаханәләр җимерелде, ләкин өмет сүнмәде. Табиблар укуларын тәмамладылар, гаиләләр үтерелде, ләкин тормыш дәвам итте. Күмәк туйлар үткәрелде, Газидәге тормыш каршылык күрсәтү белән бергә дәвам итте. Аларны тонналаган агулы дары калдыклары белән үтерергә тырышучыларга каршы торып, газилеләр игенчелекне дәвам иттеләр. Ватаннарын саклап калырга тырыштылар. Әгәр алар әз генә помидор, бәрәңге яки бөтнек тапсалар сөенделәр, чатырлары янында, бакчаларда яшелчә үстерделәр. Фәләстинлеләр эвакуацияланган һәр урынның истәлеген йөрәкләрендә сакладылар һәм чатырларын кырган һәр урынны матурларга тырыштылар. Фәләстинлеләр үз газапларына гына түгел, Ливаннан Йәмәнгә, Суданнан Сүриягә, хәтта Венесуэлага кадәр сузылган гаделсезлекләргә дә каршы чыктылар. Чөнки милли үзаң үз ватаныңны гына түгел, кешелекне дә яклау дигән сүз. Үзенә генә хас мәдәният һәм кыйммәтләргә ия булган Фәләстин халкы вәгъдә ителгән җир идеологиясына, ясалма ватан һәм ясалма милләт аңлаешына каршы үз иреге өчен генә түгел, дөнья тынычлыгы һәм намусы өчен дә көрәшә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелек тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Газзе ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек. Ногайча нәсихәтләр. Bek sıyırlı tınlavuşlarımız bu yuma 4 manevi maraz hem darisi baresinde haberlasamız. İnsanların kalbine bazı vakit 4 türlü manevi maraz gelgen. Birinci bir maraz, ümitsizlik, ali bolgan. Sosu marazdın bir atı, yeis degen al bolgan. Nav maraz kaydeyken dep eğer oylasak, bazı vakit insanlardan ümitlerini yoytup, güçlerini tavisip, kollarını her bir isten tartkan alleri bolsa, sosu maraz yeis bolgan. Nav maraz dünyalık islerde bolgan kasında bazı vakit insanın manevi betine kelip yüreklördü bilegen.
Ol marazdığın insanlardın kalplerine kay zaman kelgenini bilsek desek, em şarasının ne bolganın üyrönüp so marazdan kutulgandı dilesek, so barede bir üykön alimdin aytkanları bizge tap şifa bolgan. Ey arkadaş, hak yolunda emirlerdi etbegen, yasaklardan kaçmagan, kulluğu em tagatını etalmayı geri kalgan, evvel azaptan korkar. Men bundan son belli kutulamam eş ottan dep ümitini yoytar. Sosu halde kudayga kaytalmasa ol insan, şeytandın yardımıman nefsi sonu aldatar. Sütübüne bir alge tüskön insandın esine, kuday em din akında teris, tömön em arık bir işaret ya oy kelse, onun közünde sosu üykön belgilevdey bolgan. Ene bılay bir eki art artka oy kelse, işindeki köp arık şekleri em kosulsa, sosu adem sonunda Allah'a isyan etip iman tögörögünden çıkar. So isyanıman ol insan, Müslümanlıkta taslap, şeytan betke kosular. Günahlerin köp görüp, kutulgandan ümitini üze berip sonunda, İslam'dan şıkkan insanga, sosu alim debaytkan. Ene sonday bir alge tüsken bolsa bir insan, nav ayette eslesin. Ey Peygamber Muhammed Aleyhisselam, sen insanlarga dep ayt. Ey günahlermen yoldan çıkıp, özü nefislerine zulmü etken kullarım, Allah'ın rahmetinden ümitinizi kesmeniz. Muhakkak Allah sizden neşe günahınız bolsa, bärisini em keşirer. Eşek bolmasın Allah, bek maramatlı bolganday, em keşürüşü bolgan. Nav ayetteki sözlerden anlaşılgan bir mane, Allah küne islegen kaysı kulu bolsa bolsun, eğer özüne bir ortak kosmosa bir insan, neşe künası bolsa da, bärisini ol kuday, eş taslamay keşirgen, künasını köp körüp kaytalmay kalgan kulga, ol ayetten Rab Allah, üykön süyünşük bergen. Nav sebepten kim bolsa, künesi neşe bolsa, tevbe etip ol Rabka, kaytkanı en tuğra, em tisli yol bolgan. Başka marazlar ne eken, darileri en barma eken, keliyekuma aytuğdu, nasip etsin hak kuday. Sağlık bankalımız. Nogayça nasihatler.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Яне Шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.